гашык булып, ошо геройларга хокланып, мен ижад итәм һәм артымда ижад итәргә хыялланам. Чөнки улар безнең инеш башы, улар безнең халкыбызның тамыры, һәм улар мәңге яшәһен, безгә шулай көз бирһен. Иң зур рәхмәтемдә әйтеп киткем килә ошо залга йыелган укытучыларыма, коллегаларыма, тугандарыма, минем тормыш иптәшем Артурыма, һәм әлбәттә бөтен шишмәләрнең башы, минем күңелемнең башы ошо залда утырган атайыма. Бик зур рәхмәт. Бүген миңа бик матур ихлас теләктәр булды. Шуларның күбеһе әйттеләр, елмаеп яшәтеп. Ысынлап та, һез елмайһагыз, мин елмаермын. Һез елмайыгыз. Кояш елмайһын, еребез елмайһын, илебез, республикабыз, Башкортстаныбыз елмайһын. Шул вакытта без бөтәбез елмаебыз. Һау булыгыз. Бик зур рәхмәт бит сезгә.